Апанай мәдрәсәсендә яшьләр форумы вәкилләре түгәрәк өстәл оештырды. Анда татар телен саклау, гаилә кыйммәтләренә багышланган фикер алышы узды. Толырак Мөршидә Җиһан язмасында. 200-дән артык кеше бу проект ярдәмендә татар телен өйрәнде. Мәдрәсәнең конференция залы ул кичтә кызыклы проектлар тәкъдим итү шул ук вакытта гаилә кору бигрәк тә аның глобальләшү шартларында кыйммәтләрен югалтмау мәсьәләләренә багышланган мәйданчыкка әверелде. Киләчәгебез нинди булачак дип сорау бирелсә, без яшьләргә карарга кирәк дип әйтәчәкбез. Әгәр дә безнең яшьләребез әхлаклы, әдәпле, динле булсалар һәм шулай туган телебезне белсәләр, безнең киләчәгебез якты, матур, бәхетле булачак һәм шуңа күрә без бүген җыелдык. Тәкъдим ителгән темалар күптәнге, әмма шишу юллары яңача. Милли проектларга килгәндә безнең иң актив булган яшьләрне чакырдык, ягъни аларның үзләренең үзалу проектлары бар. Чыгыш ясаучы яшьләрнең үзләре башкарган эшкә мөкиббән булулары сизелеп тора. Азат иске татар язуын өйрәтү өчен махсус онлайн курс оештырган. Без анда басма китапларны укыйбыз, аннан кулъязмаларга күчәбез, инде төрле документларны укыйбыз, метрика кенәгәләрен, шәҗәрә төзер өчен бик кирәкле документларны һәм инде курсыбызны кабер ташларын уку белән тәмамлыйбыз. Азатның ялкынланып сөйләгәненә башкарган эшенә сокланган профессор Хатип Минигулов хәтта кулын кысып рәхмәт әйтте. Татар яшьләренең бүгенге вәзгыятьтә нәтиҗәле эшчәнлеге киләчәккә өмет уята дип белдерде галим. Һәм менә мин сезнең чыгышларыгызны тыңлап тордым. Янып, шушылай булсын дип эшлисез. Янә бер мәртәбә рәхмәт. Татар телен өйрәнү һәм өйрәтү мәсьәләләрен чишүнедә яшьләр онлайн форматта кулайрак дип саный. Біздің проект бүтін татарлар үшін кім татар тіліні арттырға тілі дәрежесін үстірге. Мәсәлән, мен татарша сөйлей білмейм, ләкин мен аңлайым. Миңа керек практика, тіл барьерны сындырға керек. Һәм мен келем өзімнің проектқа, скайтатқа, һәм шунда мен дәресләр ішінде Zoom аша сөйләшәм. Безнең дәресебездә укытучы бар, һәм 6 кеше якынча. Без шунда төрле темага сөйләшәбез һәм инде безнең максат ул күбрәк практика истәргә. Данил әлеге курсны үзендә татар телен өйрәнүгә ихтыяҗ тугач ачкан. Аны тәмамлаучылар татар телендә ярыйсы гына сөйләшә башлый. Шуларның берсе Курганнан Тимур. Ул үз гаиләсенең тарихы, шәҗәрәләр белән кызыксына. Курган өлкәсенең Альмен авылының буенча мин төрле метрикаларны, төрле архив тарих буенча документларны җыябыз һәм тәрҗемә итәбез һәм халыкка бу турында сөйлибез. Яшьләр җыелган җирдә тагын бер четерекле тема гаилә кору турында да аерым сөйләшү булды. Ялгызак кызларны, буйдак егетләрне очраштыручы, таныштыручы, яңача аулак өйләр, ислам нигезендә гаилә кыйммәтләре турында да фикер алышты түгәрәк өстәлдә катнашучылар. Менә безнең гаиләләр таркалмасын өчен, шулай ук телебез дәвам итеп юалмасын өчен нәрсәләр кирәк, нинди бүгенге проблемалар бар һәм аларның сишу юллары эзләү, табу безнең максатыбыз булып тора. Бөтендөнья татар яшьләре форумы оештырган эшлекле очрашу ифтар табыны янында дәвам итте. Бу бик үзенчәлекле ифтар булды. Һәм инде бик зур рәхмәт аның оештыручыларына, форумга чакырганнары өчен. Чөнки алар безне иртәрәк чакырып, баштан лекция уздырдылар. Һәм инде бик мөһим темалар күтәрделәр. Гаилә тел мәсьәләсе ул инде әлбәттә татар телен ничек гаиләдә саклап калдырырга, һәм инде ничек безгә гаиләләрне карарга, татар белән бер дин булсын өчен төрле программалар бар икән һәм алар булачакта үзләренең планнары турында да, киләчәк планнары турында да әйттеләр һәм инде бик зур рәхмәт шундый мөһим темаларны күтәргәннәре өчен. Бүгенге заман яшьләренең кыйбласын булдыруда татар яшьләре форумы вәкилләре һәм чарада катнашучылар искәрткән рухи кыйммәтләргә таяну мөһим. Мөршидә Җиһан, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.